Нугман агай менен без беренче тапкыр очраштык былтыр 20-нче елда. Без уның әсәре буенча гомердең бер мәле спектакльне сәхнәгә куйдык. Шунда ул спектакльдең премьераһына килде. Унда уның кызы ла килгәйне, ул гаиләһе менән бында килде. Узак утырып һөйләштек һуңынан спектакльдән һуң. Буда ул вакытта уга 29 яшендә үтендә ул шунда әйтте, менә беренче тапкыр минең әсәремде сәхнәләштерәләр. Нугман ага өчен үтендә кызык булгандыр инде үзенең әсәрен менә сәхнәләп беренче тапкыр күрергә. Әлбәттә, күп нәмәләр менән ул килешмәне, күп әйберләрне охшатты. Бик узак без коллектив менән бергә утырып һөйләштек. Шул тиклем менә беренче тапкыр ул улы булуына карамастан менә сәхнәгә менеп, ул шул тиклем матур итеп һүзләр әйтте. Һуңынан да артистларга һәрберенә йылы һүзләр тапты, һәрбере менән аралашып, һөйләшеп, шуннан фотоларга ла төште. Үкенечле инде менә шул тиклем шундай хәл менә күптән түгел кызы китеп барды бу дөньядан һәм бер-ике аҙнанан уже Нугман агай да китеп барды. Бына ошо уның әсәре гомердең бер мәле безнең сәхнәбездә узак еллар балкып торыр дип шундай өметтә калам. Нугман агай Мусиндың әсәрләре менән һәм гомумән уның безнең Башкортстанның халык язучысы, халык яраткан, уның әсәрләрен яратып укыган автор буларак мин уны бәләкәй сактан беләм. Мәктәпкә төшкән вакыттан алып, укый белгәнемдән алып, уның әсәрләрен яратып укыган кеше мин. Шуңа күрә лә бына уның әсәрләрен укыһаң, ул үзенең тыуган ягына, тыуган иленә, үзенең халкын, табигатен яраткан автор буларак бик танылган язучы бит инде. Һәм шуңа ла бына уның әсәрләре, һәрбер әсәре бына ошо хис тойгылар менән уның хоклануы, мөхәббәте менән һәрбер әсәре уның хугар булып бара. Шуңалыр да уның халык язучысы дигән исеме бигрәк тә тап килә уга, бигрәк тә туры килә. Бына инде шәхсән уның менән миңә танышырга туры килде безнең сәхнәбездә. Без уның бер катын һәм ике ир сәхнәгә сыгардык. Һәм миңә унда төп рольдә уйнарга туры килде. Сөембикә безнең яктан Сөмбел дип атанак. Бик ялән бит. Нугман агай менән, Нугман агай кеүек кешеләр, шәхестәр менән таныш булуыма мин әлбәттә бик шатмын. Бу тормыштың бүләге. Нугман агай менән мин 20-нче елда таныштым. Уның бит инде әсәрен сәхнәләштердем. Һәм ул миңә шул вакытта ничектер үземдә олатаем, һамак шундай хистәр уятты инде. Ничек дигәндә чөнки без уның икебез дә инде бер райондан, Ишембай районынан. Безнең постановочный группала менә сәхнәгә куючы рәссам да бит инде Ишембай районынан Лилия исемле кыз. Шуңа без ничектер менә Ишембай банда менән ошо спектакльдә сыгардык, беренче тапкыр сәхнәләштердек бит инде. Һәм уның һәр әйткән һүзе, һәр уйлары улар минең башымда, хәтеремдә, йөрәгемдә. Без уның менән менә яңарак кына телефондан да һөйләшкәйнек. Хәлдәрең нисек, юбилейга килә алмадым инде, Нугман агай гафу ит дип. Озак һөйләштек. Шул хәтлем йылы һөйләшү булды, тавышы көр инде. Һәм мин инде уйлайм, әлбәттә безнең өчен бу бик авыр хәл. Ундай олы бөек кешеләр киткәндә, шәхестәр киткәндә, йөрәк әрни, күңел илай. Бу республика өчен, гомумән безнең бөтәбез өчен дә зур югалту. Әмма мин әйтеп үтер инем, менә уга Ходай бәхетле картлык бүләк итте инде. Ул
Яраткан кызы менен бергә бит инде кияүе менен тормыш көтте. Гөрләтеп үзенең 90 еллыгын үткәрде. Шул хәлгә Шимай каласында. Шуңа күрә ул бәхетле кеше. Шуңа күрә безнең күңелләрдә, йөрәкләрдә шундай якты кеше булып ул каласак, әлбиттә, уның эзе калды безнең тарихыбызда, безнең сәнгатебездә һәм йылы хүзләр генә, йылы хатирәләр генә инде күңелләрдә. Повесть написана еще в 80-е годы, но я это не опубликовал. По каким-то причинам надо было дорабатывать или сомневался в чем-то. Только повесть был опубликован в 1995 году в журнале «Агидель». За это мне даже дали премию. Я тогда ничего не думал, что это кому-то понравится и думает это сделать сценарий. Ну, повесть, я думал, для постановки на сцене, чтобы полностью все мои задумки там показывать, сложновато. В общем, это такой лирический. Büyürlerim sensiz vakitte. Yok el. Utup gitir el. Үйден есі кыл. Арғала яқшы. Әлемде срочный еш құстылар ма? Менің ішім бар ұрын. Әл тәқтесік. Дәрістерін қалдырмайды бейді. Яқшы ғына оқы берейін. Үйгені қараштыра. Ең yok barısın basılmayın.